Дуслар, аннары менә шуны да әйтәсем килә. Менә менә шундый бер шәп әйбер бар име, ул бик файдалы. Ә, кемнәрнең балга, цитруска аллергиясе юк, рәхәтләндереп ашап аласыз. Бу беләсезме нәрсә? Монда апельсин, мандарин кабыгы һәм бал. Блендерда бутадым да кабыкны име һәм бал белән болгатып куйдым. Бу бозылмый да, бер нәрсә эшләми, өстәлдә торса да. Бер кашык кына кабып куйсагыз да, мондагы витамин С, это сөйләп аңлатмалы түгел. Моны мин моны бер Кытайның нендә күргән идем. Видеосында. И чыннан да бик үзенчәлекле, бик әйбәт әйбер. Ясап карагыз. Бик тәмле дә, файдалы да. Мин аны менә шушылай нигә куйдым. Бутылкага салып. Име сөт бутылкасына. Һәм шуннан сытып алып, менә шулай холодильникның сөт саклый торган бүлегендә саклыйм да. Ну, өстәлдә торганда да бер нәрсә эшләми. Вот, ләкин аны көн саен берәр э, утырган саен бер кашык капсаң да, ул озакка чыдамый. Шуңа бозылмаячак өстәлегездә дә. Бик файдалы әйбер.